Дуслар, безнең бүген концерт нәтиҗәдә. Концерт алдыннан без Хәния апаның авылын эзләргә киттек. Без барырга булдык анда. Менә шундый юл монда пока. Урман эченә бара. Без белмибез ничегрәк икәнен. Анда навигаторга карасак, вообще юл юк дип күрсәтә. Навигаторга карасаң да юл юк ди, потому что ул авыл, по-моему, беткән. Барыбер мин аны күрәсем килә. Вот. Әкият урманы кебек, Ну, реально. Менә бу Дубовая роща дигән картинаны беләсеңме, шуларга шаяр. Прикольно, әйме? Вообще прикольно, күрәм әкият. Прямо 1 километр 500 метров. Каян чыгаргансың монда хәзер? А, менә. Менә моны инде, братишка. Шулай йөргәннәр микән ни бу авылга? Видимо, да, ну прям да, юл, юл табылмаган вообще. Прощай, Оп. прощай, немытая Россия. Страна рабов, страна господ. И вы, мундиры голубые, и вы, ей преданный народ. Бу реально әкияти. Я кара кара инде беләләр. Ай, шуны әйтәм. Ты смотри-ка. Шунда синең белән киеттәй трактор ерактан эзләмәсбез микән? Батуллин, что ли? Монда бик. Мәйдан куйыйм мондыйларны. Куйма пока. Пока чыга шулай бар. А зачем? Но шулай барырга кирәк. Ха туктап калсаң бетә. Мин бит әллә нинди тест-драйвлар ясаган Мин кеше. әзрәк жим-жим булып алды, если честно. Синең шулай әйтә инде ул. Монда сөргән булганнар. Слушай, здесь, я считаю, нужно. Давай, машина куябыз ал. Давай, Бөтен дрифтанем. бөтен кабына торган әйберләрне кабыздык. Көлмә, Әнвәр Варварович, сез бигрәк серьезно. көлмә, монда не машина читкә тарта. Я дальше не поеду. Зря мы сюда заехали, я тебе скажу. Ладно, сейчас оттуда развернемся. Нормально все, что сам син очкуешь? Не Монда очкуй. чокыр күрә, монда хочу китәбез, ха. Ты чё? Мы вообще никуда едем с тобой. Ничек нормально инде бит, а? Опс, менә тегендә уже ненормально. И что ты мне предлагаешь? О, здесь точно ненормально. Ну да, все, вот здесь вот сейчас. Төшеп кара әле. Ага, чүп кара әле. Монда без утырабыз, брат. Утырабыз. И что делать? Ни Артка да назад, барып булмый. ни назад, ни вперед хәзер. Идиот. Моннан чыгып була, конечно, шәп кенә китсә. Разгон алсак. Ә алмасак разгонны. Чыкма хәп, все равно бетәсең. Ну, нәрсә? Ну синең ак кроссовки белән как раз менә монда йөри торган инде. бу. Монда утырырга можем без, әйме? Да. Ә артка без бара алмыйбыз. Без артка бара алмыйбыз. Ничебез ха? Я мин кая белим нишләгән. Вообще кызык түгел. Без утырабыз әле Итак, пока. это Lexus дизель. Главное дело газовать ровненько, Да. и все нормально будет. Монда пашня, короче. Менә күрсәтми ул пашня. Без утырабыз әле. Чаптар басуга кереп китте. Хотя Рулегызны нормально. дөрес борган идегезме? Я бөтен әйбер дип дөрес. Әнә күрәсеңме? Менә бу двухсоткаларның син видео күргән бармы? Двухсоткалар песокта Буксовать итеп утыралар. буксовать иткәннәр әнә. Мин болай удовольствие не доставляет мне, конечно. Син дә утыра йөри беләм дигән икән. Ну, мин җөри белеп бара идем дә, күз тидердең бит. Э, чыгып беткән идек уже, чыгып беткән идек. Смотри, смотри, смотри. Ничә ай монда алып кереп китте ул безне. Сез менә кешене беләсезме ул нәрсә эшләгән? Бу кеше әле үзе дә белеп бетерми пока. Но менә главное дело монда дворник кабызмаска, мин сиңа точно әйтәм. Йөри беләм дигән ул просто ул. Мин әле беләсеңме, мондый гына түгел, әллә нинди машиналарны батырган бар. Ана тегендә Хәния апаның авылы. Булырга тиеш. Кара теге җыю әйбәтрәк бара, кара. Син меня сцепление яндырмай, а? Такое ощущение, что син просто йөрисең, шулай буксовать итәсең килә. Сиңа ошый дигән. Син ошый бу. Кара монда нәрсә китә. Юк, брат, чыга алмыйсың. Давай звонить. Кому? Короче, Айратны рульгә утырткан име, әйме? Ә Айрат машинаны утыртты. Нинди тест-драйвларда йөргәнем бар ди, короче. Машиналар батырган бар. Мондыйларны гына инде мин. Хәзер көтәбез Беларус. Беларус ул трактор. Беларус националист түгел, ә трактор. Сиңа рәхәтме безнең басуларда? Миңа нык ошый. Ну бу юллардан Хәния апа йөргән в любом случае. Ну да. Понял? Менә сула хәзер һаваны. Ул менә алай торып, менә буксовать итте дә, короче, менә килә. Ә машинаның әле инде системасы, Айрат әйтә инде, машинаның системасы, мин дә рульне бордым ди. Но я не верю. Без, короче, менә андый спортсменнар күргәнегез бармы? Хәзер мало того, машинаны батырды. Хәзер мине йөгертергә әйтә. Син нәрсә төшерәсең соң? Синең заниматься иткәнеңне. Янда түгел, мин монда. Әйдә, ди, йөгереп карыйк хәзер, ди, трактор килгәнче. Әйдә, әйдә, әйдә. Әзрәк разминка кирәк. Әйдә, Хәния апаның авылына барып киләбез. Да? Как раз килгәнче нормально гына була. Ну, машина матур булып тора, карама ерактан. Ай, малай. Монда һаман пешереп. Бу машина ничек барган икән соң? Бу кечкенә тәгәрмәчле. Нәрсә төшерәсең соң син? Сине? Килә. Автомобиль. Килә автомобиль. Айрат, молодец. Тракторга да утырали, пожалуйста. Тракторга да утырали. Анда блокировкалар юк. Тракторга да утырабыз. Булды, булды, булды. Он меня напугал. Менә останың ни бар? Юк, анда минем крабы түгел, узнай. Крючок кирәк, наверное. Анда аны түгел. А. Вот, вот. Подожди, ничеген дә булмый. Слепую эләктерде, представляешь? Рулеңне борырга онытма, әме? Мин кайтам пока. Бу безнеңме машинаны? Двигатель Чыкты күр әле. Айрат молодец! Айрат молодец! Ай, ай, Монысын да батыр инде ха. Ну что ты? Айрат, ну как ощущение, Айрат Вообще Маратович? прекрасное ощущение. Тракторны этеп чыгардым полный. Мин Молодец. Мне менә бу тәгәрмәч нравится еще. Будет баткан булган. Сазгамы? Молодец. Менә Ришат абый безне сөйрәп чыгарды. Хәния апаның авылыннан соң бүтән анда точка юктыр, анда ни җир шары бетә ди, короче. Шуңа күрә Ришат абый, рәхмәт сиңа, фото төшәбез ди хәзер. Хоть мең фото, яме? Вот, давай, үзем төшерәм. Айрат. Бу там нитмә, тимә машинага, ватасың ха. Бар, бар, төшереп бармыйсың. Ой, ой, Бар, бар, бар. Ха, Айратны хәзер пассажирскийга утыртабыз. Үзем утырам рульгә. Үзем утырам. Бар. Күрдегезме ул ничек утыра? Давай, давай. Минем машинада шулай, потому что. Белән генә кереп була ди. А бу Нива түгел, что ли, безнең? Бу бит японский Нива. Ну ладно, авыррагы. Авылында энекәше тора ди Хәния апаның. А шул баргандыр да әле җәяү. Җыеп барга да может бер үзе тора ди анда. Менә шушы инде ул, значит. Нигә син ул дип уйладың? Ник тагын кем барсын монда? Син күрәсеңме мин ничек рульдә йөргәнне? Монда юлдан аны. Әле асфальттан күрәсеңме? Эй. Сопровождение арттан бара, сиреналардан. Весь китереп, ана, безнең кем Ришат абый дидең син? Ришат абый. Молодец. Вообще красавчик Фото шундый. төште минем. Бер сүзсез. А, е, сүрәне дә Егетләр, чыгарды. все, давайте. Менә шушы инде ул авыл. Монда бүтән авыл күрмим мин. Так, без килеп җиттек Хәния апаның авылына. Ну, монда килүләре машина чыгып китә сүрәп чыгарды. Конечно, тракторсыз булмый. Тукта, бу өйне төшерим әле башта. Бу өй, конечно, да. Аның көне дә матур, кая шунда әкиятрический прям. Көне дә матур. Һәм бу йортка тоже кереп чыгабыз. Хания апаныкына бераз генә кадер, Хания апаныкы авылда. Вот реально без монда яллар, мин тоже. Мин той вообще күргән юк, вообще. Теге беткән садовый участоклар күргән бар, әмма юлда калалар бик күп. Нет, это, это, это же забытый, заброшенный. Это- деревня. это немножко, Татар да. авылы. А хотя мына өйләр урысныкына ошаган. Тәрәзләре. Прикинь. Мынау икән. Крытый. Ай, Кара монда кирпич тә китергән булганнар, әнә пристрой. Бу, скорее всего, шуларныкыдыр инде. Монда бүтән бит юк. Менә монда бер йорт. Менә шундый инде ул. Монда бүтән юк бит. Монда чиста әле. А, юк, йозак тора, но барыбер. Кыдыра. Хания апаның өен таптык. Монысы яңа өй дә, кешеләр. Монысы иске. Бу ничәнче елгы йортлар икән? Алар вообще ничә семьяда? Сеңлесе бар инде, әле нигә тәпсиләр. Англиләре инде. Абилар, әй, тагы шул сеңелкәшенеке ал. Ниләре бар, Нурислам инде. Монда килеп йөргәннәр бит, чапканнар, тазарткан булганнар. Монда әнә шашлык та кыздырганнар әле мин сиңа әйтим. Урыны, урыны матур булган бу авылның, әйме? Или элек бу урман булмаган микән? Валлай дисәң, бу яше бар бу урманның. Аллага шөкер, теләгем, ниятем гамәлгә ашты. Шундый легендар шәхесебезнең, икенче шәхесебезнең йортын барып күрдек. Менә бу йорт, менә монысы иске йорты. Мин нәрсә әйтәсем килә, менә шәхесләр белән бергә авыллары да, эпохасы да китеп бара. Бу алардан бер кая да качып китеп булмый, әмма ләкин күңелне ул ничектер өзгәли дим микән. Шушы заман китү, шундый шәхесләр китү. Ну, кызганыч, что авыллар шундый хәлгә калып бара. И бу күп җирдә мондый күренеш. Глобализация аңлыйбыз. Ну, алай булмасын иде. Менә монда бит инде Хания апа үскән, тәрбияләнгән. Алар Алар өч бала получается Ришат абый булганнар, да? Ике кыз, энесе. Өчәү булганнар получается. Вот. Ну, хәзер еще музейына да тәтешледә кереп чыгабыз. Апалары бар инде. А, апалары да бар инде. Еще ул бер ай, бу бер тәҗрибә булганнар. Даже бер тоже күркәм генә, юк, пристройда эшләгәннәр. Ну, монда вообще өйләр булмаган. Ну, даже монда реально кино төшерергә була. Теге А зори здесь тихие, кстати, бездә Башкириядә төшергән тоже. Кино. Или Белокатай районында. Мынау йорт тоже үзенә күрә матур булган. Менә бу әкияттә йорт инде. Ә менә ни, ни белән? Толь белән ябылган булган крышасы. Әле шулай. Или агач. Кирегә чыкканнар. Шундай җирдә. Странные, конечно, у Кеше тәрәз астында. Диваннары. Менә теге бос кебек ни күрәсең нәрсә эшләгәннәр. Бу һәрбер районның һәрбер үзенең ниләре бар аның. Үзенчәлекләре. Әйе, свои ски. Скилары. Менә юл булган. Әйе, аны теге башына. Теге мужикның мылтыгы бар ди. Белмәгән кеше булса, говорит, мылтык белән чыгарга может ди. Прикинь? Бәрергә можетмы? Әйе. Тәүбә, тәүбә, тәүбә. Ну син, если что, иеләргә туры ярамы? Аңладым мин. Мин дә ишек астын бронированный. Шул үзе генә яшәп ята инде монда. Шул китеп бара инде. Шушы авылда. Хотя, говорит, ул сөйләшә торган кеше ди, нишләп туктап сөйләшмәгән ул сезнең белән. Дигән була. Качты бит тизрәк. Мине сорамасалар гына ярар иде. Да, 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 да. Анда менә инде карагыз әнә бура эшләп куйган. Капкасы бар. Агачлар арыз икән. Үзе генә тора ди, короче, прикинь. Ашарга. Нәрсә ашарга, нәрсә эшләргә? Менә абзарда әйбәтрәк ясаган өенә караганда. Монда тагын мунчалы өй бар, кара. Да, ну монда көткәннәр. Болай дисәң, юк, йортлары чиста. Ну, ишек алдында чиста. Йортлары чиста. Менә монда менә тимер багана бар. Ага. Болар тоже аккурат. Чапканнар. Болар моны караштырып торалар, кстати. Тимер булса, күрәсең, йортларын чүп басмаган. Ага. Тоже молодцы. Әтисе иң олы абыйсыны. Ә сез абыйсымы Хания апаның? Иң олысы. А. Потерянный абыйсы разведчик. А, серьезно? Сез бер туганнар получается? Разведчик абыйсы да ике туган. Ә сез, а, ике туган? Да, который отец воевал, мой который. Отца. Фронтовик. Ә алар ничә? Алар ничә бала үстеләр? Алты Дүртәү? бала, без тугыз. Ә сез тугыз. А вот его как раз, который есть. Конечно, который Да. Казанга килеп укыткан абыем. Шейн, который. Ә Сез, сез укыт, ә, сез укыттыгыз инде Хания апаны. Нигез бу вакытта Казанда, Казанда ул вакытта. Сез Казанда яшәдегезме? Еще Казанны укыдым, потом Нижегородка внуки. А монда, монда дача күп инде монда яшисез, да? Ну, Себердән кайттым, менә после того, как апайлар бәбәйләр раз, Ай-яй. Шул бер я жил, я жил. Хоть тут есть, только әле Себердә йөреп кенә кайттым, исемдә карап кайттым. А, исеме ничек булды син? Абыем бар. Юсуф абый. Да. Который есть, который сам. Ә бу авыл Фирүзә апа кермәм. Авыл беткән, юк я. Фирүзә апага ни баргач керәбез хәзер төшкән. Хәзер. Әле Фирүзә апа монда мине кайтарып куйды менә сезгә. Сез тура кердегезме? Юк, аннан йөреп булмый. Юдаша кердегезме? Менә анда батып төшкердек инде без анда. А, Юдаша кердек. Фирүзә апа так менә әле генә кайтып кердем. Фирүзә апа апай кызына китеп, минем апай, минем апай белән. Да, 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 да. Бу авылыгыз сезнең ничәнче елгы? 1800 уже 8, 8, 8, Ә монда ә, авыл кайчан бетте примерно? Бу вообще зур авыл булган инде. Огромный. Это колхоз, который создавал. Зуратик, который создавал, вот я его фамилию назвал. Я чистый один только остался. Всех предков. Его фамилия на остался только у меня. Самый старший. Делать много не. Никто Понял. про никто не стал. А он вот все, дох. Шулай шул. Кайтып, бу кабырып бәреп куйды, хәлгә кайтып. Бу кабырып бәреп урамны бит, ну вот, чак кына сол неправильно проходили. Ай-яй. Давайте. Бәбәйләр минем моторларым капут. Видите, этого когда гөрләп тора ул вакытта, когда я там работал. Ладно, абый, давай, сәне Плохой человек, дорога все. Ни генә үзенә күрә, мин арзы гына. Бик тә кәсилеп бу. Я. Ул председательләр токымында. Ярар. Фирүзә апаны әйтеп куям. Фирүзә апаны беләсеңме кем? Кем? Хания апаның сестренкасы. Нормально. Әйдә. Әнвәр Марварович, Көлдермә. я смотрю, сез вообще бик әйбәт. Жим, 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 жим. Бик әйбәт водитель. Мине сүкте сүкте дә үзе чыкканда трактор чакыртты. Вот хитрец. Күрәм син. Артист. Артист вообще. Ну, май пока погода нормальная әйбәт бара. Әнә зато Нива ике дә уйламый. Беләсеңме ни уйламый? А. Потому что у него. Без әйбәт бара бит Беларусьта. Гел шулай гына йөрик микән ни? Ничек плавно бара. Ну, нормально бара он, реально я тебе говорю, без него. Без бит Дим суын эчеп үскән малайлар. Нах, вообще әйбәт йөрисең син, Наверное, кстати. вообще Өйрәтергә Шуң китә, наверное. Өйрәтерсең әле, пожалуйста. Шок катасың, наверное, әйбәт. И руль да дөрес борыла, кстати. Коры юл булгач. Ярар. Под итог. Под итог, ну, без барып килдек, в любом случае, мы захотели, мы сделали. Добились. Добились. Ага, менә. Добиваться итәргә була монда төбен төшеп калырга может. Бер шунда бәрдем бит инде мин төпне. Хәзер безгә Шуңа күрә куйган максатларыгызга ирешегез. ирешергә язсын. Ирешергә кирәк, Тырышырга кирәк. тырышырга кирәк. Шулай. Рәхмәт. Рәхмәт. Тракторга рәхмәт. Ну мин чыкканда үзем чыктым практически. Гомер үтә диләр, гомер үтми. Без үтәбез гомер юлыннан. Артка карап, уфтанмаек әле. Үкенмәек әле соң Гомерләрне үлмәс җыр итәек. Үкенмәслек.